Сәлем кызлар, егеттер. Sizin bilewigиz boyunca Россияда иң популяр булган уку йорты Ломоносов исемендәге Мәскәү дәүләт университеты. Хәзерге вакытта без шул университетка юл тотабыз. Сәлем кызлар. Сәлем. Беренчедән үзегез белән таныштырып үтегез. Минең исемем Исхакова Алия. Мин Мәскәү дәүләт университетының юридик факультетында укыйм. Мин Алибаева Гүзәл. Мин геология факультетында 2нче курста укыйм. Хәзер без сезне үзебезнең университет белән таныштырабыз. Рәхим итегез. Рәхим итегез. Бұл безнең шайба һәм монда иң тәмле хот-догтар һәм сэндвичтар. Монда Ашайм. Итак, дорогие друзья, мы с вами в данный момент находимся в аудитории геологического факультета МГУ на 18 этаже. Так, это одна из самых больших аудиторий геологического факультета. Вообще, меня зовут Ильнур, и я с химического факультета. Сәлем. Сәлем. Үзеңне таныштыр. Минең исемем Искәндәр Миндияров. Мин юридический факультеттың 3нче курсында укыйм. уку кыйын бирелер. Юк, кыйын түгел. Булай уйлап карасаң, МГУда уку кыйын булырга тиеш. Булай логика буенча. Әмма уку ул тиклем кыйын түгел. Сөнки һин экзамендар бирәһең, егеннән тыш тагы бер экзамен. Һәм шуга шул кимәлдә торырга тырышаһың һәм яхшы укырга. Особенностью Московского государственного университета является то, что выпускники школ поступают сюда не только по результатам единого государственного экзамена, но и пишут дополнительное внутреннее испытание. Для моего факультета внутренним испытанием был экзамен по обществознанию. Учиться в нашем университете достаточно сложно, но если ты умеешь грамотно планировать свой распорядок дня, то у тебя хватает времени и на учебу, и на общественную деятельность. Уже со второго курса я начала активно организовывать мероприятия в Ассоциации студентов Башкортостана, и это нисколько не мешало мне учиться на отлично. Укыган ерең, яшәгән ереңдән алысмы, ятагыңнан? Бездә ике общежитие бар. Берәүһе ике станциялар, безнең университеттан ике станциялар. Икенчеһе бер 40-50 минутта. Һәм мин шул икенчеһендә яшәйм. Шуга булай минем уйлавым буенча ерак яшәһәң ничектер дисциплинала яхшырак. Әмма бәлки кемгәлер якын яшәргә уңайлырактыр. Шуга төрле вариантлар бар. МГУ вообще, как известно, самый старейший вуз России. Здесь каждый факультет является лучшим, так скажем. Я надеюсь, что вы в будущем поступите в наш лучший вуз страны. Ждем всех. Поступайте. Пока. Итак, подписывайтесь на канал Башлайк. Ставьте лайки. Всем удачи!